Әлхәмдүлилләһи раббил аламин вассалату вассаламу аля расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва сахби әҗмәин әмма бәгъд. Иң беренче сезгә шушы гомра тәртипләрен сөйләп китәсе килде, чөнки иң беренче сез бит инде олы хаҗга әле гомра кылачаксыз, чөнки бөтенегез иншалла таматту хаҗы кыласыз инде. Таматту хаҗы анда гомра да була, хаҗ да була һәм корбан чалу. Инде өч гыйбадәтне алган иң галимнәр әйтә инде, иң фазыйләтлесе шул таматту хаҗы инде. Сезне иншалла хаҗ башланыр алдыннан бер атнама, бер 5 көн алданма китерәчәкләр бит инде Мәккәгә. Шуңа сезнең вакыт булачак гомра кылырга инде. Шуңа күрә иң беренче шуны аңлатып китәсе килгән ие. Менә монда безнең бит һәр гыйбадәттә бар шартлары, әркәннәре, ваҗибәтләре, сөннәтләре инде. Менә шартларын инде монда язып тормадым, чөнки шартлар инде бөтен гыйбадәттә дә бар, аны барыгыз да белә һәм монда барысы да мусульманнар, үз акылында балигъ яшькә җиткән кешеләр, шуңа күрә аны кабатлап тормадым. Шарт ул өч әйбер инде һәрбер гыйбадәттә булырга тиеш инде. Һәрбер гыйбадәттә булган шарт ул акылда булу, ягъни мәҗнүн, тиле кешеләр инде алың өстеннән төшә инде гыйбадәт име. Икенчесе балигъ яшькә җиткән кешеләр инде. Монда барысы да балигъ җиткән кешеләр, шуңа күрә аны шулай ук әйтеп тормам. Өченче шарт инде безнең исламда булу инде. Монда барысы да әлхәмдүлилләһ мусульманнар. Шуңа күрә аларны тоже зикер итеп тормадым инде. Һәм икенчесе әркәннәр инде. Әркәннәр менә шушы гомрада инде дүртәү инде. Шушы әркәннең берәрсе булса да төшеп кала икән, безнең гомрабыз, безнең гыйбадәтебез кабул булмый инде. Моны ничек кенә теләсәк тә, ни генә кәффарәт кылсак та, без моны кире кайтара алмыйбыз инде. Ләкин менә ваҗибәтләр бер дидем инде, ваҗибәтне аны кайтарып була инде. Әгәр дә анда сарык чалып, ни гыйбадәт, нәрсә була, ни фидия кәффарат кыласы була. Ансы төрле гыйбадәттә төрлечә инде. Менә монда гумрада әгәр дә шушы ваҗиб төшеп кала икән, монда сарык чаласы була инде. Ә әркәннең менә дүртесенең берсе төшеп кала икән, бу вакытта инде сарык чалсаң да кайтарып булмый инде. Ни гыйбадәтең батыл, дөрес булмый инде. Шуңа күрә игътибарлы булыгыз. Менә шушы дүрт әркән дә үтәлергә тиеш инде сезнең. Менә без исегездә калыгыз, әгәр дә әркән шарт гыйбадәттә төшеп кала икән, бераз үтәлми икән, гыйбадәт кабул булмый. Яңадан бу гыйбадәтне кайтарып эшләргә кирәк инде. Әгәр дә ваҗиб гамәле төшеп кала икән, бу вакытта инде фидия кылып инде гыйбадәтне тигезләп, дөресләп була инде. Һәм сөннәт инде, сөннәттә инде анда фидия дә кыласы юк, аны калдырса бер нәрсә дә булмый инде, әҗере генә ким була инде. Иң беренче безнең әркән булып тора ихрам инде. Ихрам ул ният кылу дигән сүз. Күп кеше ихрамны аңлый ике чүпрәккә төрүне дип инде теге. Ул чүпрәкнең исеме изар белән рида дип атала, рида. Ул ихрам дип аталмый, аның исеме изар белән рида. Ихрам дип атала менә шушы ният кылу. Ният кыласың, менә шушы хаҗ белән гомра кылу гыйбадәте ният ул ихрам дип атала инде. Күп кеше аңлый, шушы ике чүпрәкне киеп куя микән инде? Кайбер кешеләр бит аэропорттан кия, руководительләр әйтә дә, моннан киеп китәбез дип. Кеше уйлый, хәзер ихрам халәтендә булам, миңа шушы ихрамны боза торган гамәлләрне эшләргә ярамый дим инде. Юк, бу дөрес фикер түгел. Ихрам халәтендә булабыз, без микатта гына ният кылгач кына әле. Ләббәйк Аллаһу маратан, юнәлдем сиңа, Раббым, бер Аллаһ, гомра гыйбадәтен кылырга. Менә шул сүзне әйтеп, микаттан гына ният кылгач кына без ихрам халәтендә булабыз. Ә болай ике рида белән изарны гына киеп, ике ак чүпрәкне әле без ихрам халәтенә кердек дигән сүз түгел. Иң беренчене сезгә руководительләр үзләре әйтәчәкләр, кайсы җирдән сез ихрам киясез инде. Алар үзләре хәбәр бирә инде микат аша үткәндә, менә без хәзер микат аша үтәбез, ният ясыйбыз дип инде. Ихрамга керер алдыннан аның сөннәтләре бар инде. Иң беренче сөннәт инде ихрам алдыннан инде госел алу инде, жуыну, чистарыну анда әйбәтләп, яхшылап башларыгызны анда шампуннан мунчалап, сабынлап жуынырга кирәк инде. Шуннан соң жуынганнан соң инде сөннәт булып тора инде. Хуш исле май, миск анда парфюм ма куллану инде, тәмле итеп инде шул ихрам алдыннан. Монда ихрамга тиерергә кирәкми, ә тәнгә тиерергә кирәк. Ихрамга теге ике ак чүпрәккә тиермибез инде, тәнгә тиерәбез инде. Шуннан соң бу сөннәт булып тора. Шуннан соң ике ихрамны киябез инде, изар белән риданы инде. Аннан соң инде ният кылабыз инде. Ләббәйк Аллаһу маратан дип инде. Сез бит башта умра кыласыз. Раббым бер Аллаһ, шушы умра гыйбадәтен кылырга дип ниятләдем дигән сүз. Бу бердән-бер гыйбадәт тел белән әйтелә торган инде. Ләббәйк Аллаһумма умратан дип тел белән әйтеп куячакбыз инде без моны. Шуннан соң ихрамга кергәч, шушы ниятне кылгач, шушы нине кигәч инде, ике ак чүпрәкне инде, рида белән изарны инде, аны боза торган гамәлләр бар. Без аннан сакланырга тиешбез инде. Шуның иң беренчесе инде булып тора безнең кием кию инде. Без кием киергә тиеш түгелбез анда, мәсәлән, ир-атлар инде трусикма, шортикма, майкама, футболкама, күлмәкме, чалбарма без киергә тиеш түгелбез инде. Без болардан арынырга тиешбез. Кайбер вакытта була, кайбер кешенең или шортик эчендә кала анда, или трусиге, менә моны онытмаска кирәк, салып куярга кирәк. Ихрамда китә, чөнки ул махзурат булып тора, ихрамны боза торган гамәл. Аңа әгәр дә салып куярга кирәк. Тырнак кисү ярамый шушы ихрам хәлендә, чәч алу яки чәчне өзеп алу ярамый, яки керфек нитеп тора икән, мәсәлән, нитеп инде. Әгәр дә коелган була икән инде, әй, сынып төшкән алып куярга ярый. Әгәр дә мишәйтеп тора икән, керфекме анда, яки берәр чәч кисәгеме инде, аны өзеп алырга ярамый. Шулай исле сабын кулланырга ярамый. Мисклар, парфюм кулланырга ярамый. Менә монда игътибарлы итегез. Ихрамга кергәнче ният кылганчы ярый. Менә госелдән соң, душтан соң име, парфюм, миск тиергә ярый, бу сөннәт булып тора инде. Ә ният кылгач инде ярамый. Кайбер кеше уйлый теге, бутамасын инде шул мәсьәләне. Шуннан соң башны капларга ярамый инде ихрам халәтендә. Монда ярый зонтик тотып йөрергә ярый, чөнки бик эссе бит инде. Башны капларга ярамый. Шуннан соң ни аякка шулай аяк артлары ачык булырга тиеш. Иң җайлысы тапочки, инде кроссовкилар ярамый, инде носки киергә ярамый. Шулай менә бу ихрамнарны боза торган гамәлләр инде, менә моннан сакланырга кирәк инде. Күзлек, сәгать, аннары теге бейджик тагып йөрү, берәр сумка тагып кую, монысы ярый, монысы ихрамны бозмый. Бу беренче ихрамга бәйле мәсьәлә булды инде, ихрамга керү име. Шушы микаттан сезгә әйтәчәкләр, ләббәйк Аллаһумма ратан дип ният кылып, сез китәчәксез, юнәләчәксез инде Мәккәгә таба инде. Шуннан соң Мәккәгә барганда менә кичә җибәргән идем бит тәлбия ал дип. Юл буе Кәгъбәтуллага җиткәнче иң яхшы зикер инде шушы тәлбия булып тора инде. Ләббәйк Аллаһумма рата дигәч, шушы тәлбияне әйтү инде. Ләббәйк Аллаһумма ләббәйк, ләббәйк ла шәрикә ләк ләббәйк, иннал хамда ва ни'мата ләк вал мулк ла шәрикә ләк. Шуны күпме әйтәләсез, күпме булдыра аласыз, шуны уртача тавыш белән инде әйтеп барырга кирәк инде. Иң яхшы зикер шушы ихрам халәтендә Кәгъбәтулланы күргәнче шушы тәлбияне күбрәк әйткән саен, күбрәк хәерлерәк, күбрәк әҗерлерәк, күбрәк фазыйләтлерәк булачак инде. Шуңа күрә моны яттан белергә кирәк инде. Һәм инде сезне аннары гостиницага, иң беренче гостиницага алып барачаклар инде. Анда гостиницага ниткәч инде үзегез карыйсыз инде, әгәр дә көч хәлегез була икән инде. Анда, менә Мәккәгә баргач тагы бер сөннәт бар, сөннәт гамәл булып тора. Аның өчен фазыйләтле бер гамәл. Гостиницага урнашкач инде гумра кылыр алдан тагын бер госел алу сөннәт булып тора. Чөнки пәйгамбәр Мәккәгә кергәч тагын бер госел ала торган булган инде гумра кылыр алдыннан. Менә шулай ук күп кеше белми яки оныта, менә моны истә калдырыгыз. Мәккәгә баргач, гостиница урнашкач, анда ашап, ял итеп, йоклап алгачмы яки инде урнашкач инде сразу телисез икән инде, әгәр дә умра кылырга, тагын бер госел алып, Мәккә Кәгъбәтуллага юнәлү, умра кылырга инде, аның алдыннан госел алсан, шулай ук яхшы сөннәт, изге гамәл булып тора инде, димә. Шунда гостиницага урнашкач, ярый йоклап алырга, ял итеп алырга инде, юынып чыгарга. Иң яхшырак инде гыйбадәтне ял иткәч инде үтәсәгез инде, чөнки теге юлдан арып килеп төшеп китәсез икән, Кәгъбәтуллага ничектер гыйбадәтнең тәме булмаячак инде. Шуңа күрә иң хәерлерәк сезгә башта гостиницага килгәч ял итеп алырга инде. Ял итеп алгач, Юынып аласыз да инде йоклап алгач, яки икенче көнгә шушы ихрам халәтендә буласыз, юнәләсез инде Кәгъбатуллага инде. Кәгъбатуллага җиткәнче шулай тәлбия әйтәсез инде. Ләббәйк Аллаһумма ләббәйк, ләббәйк ла шәрикә ләк, иннәл хәмдә вә ни'мәтә ләк вәл мөлк ла шәрикә ләк. Кәгъбатуллага җиткәч инде шушы Кәгъбатулланы күргәч инде тәлбиядән туктыйсыз инде. Шуннан туктыйсыз инде Кәгъбатулланы күргәч, тәлбия әйтүдән. Һәм Кәгъбатуллага кергәч инде кара таш ниеннән башлана инде безнең таваф ниме. Менә анда күрәсез инде кешеләр күтәрә, сәлам бирә. И уң яктан шундый яшел ут яна инде. Менә шушы яшел ут күрсәтә шушыннан. Уң якка карасагыз, уң якта шушы яшел ут булачак инде. Шушы күрсәтеп тора таваф кылу башлана. И сул якта инде сезнең кара таш була инде анда күрес полицейский почмагында ябышып тора инде. Шундый кешеләр күп була инде. Менә шул җирдән инде сезнең беренче ни башлана инде таваф кыла торган әйләнү ни инде. Кулыгызны күтәрәсез дә бисмилла Аллаһу акбар дип шунда әйтәсез инде. Кулларны үбәсе дә юк, бүтән берничә әйтәсе юк. Күтәрәсез дә инде бисмилла Аллаһу акбар дисез дә китәсез инде. Һәм шулай әйләнәсез инде. Шушы таваф кылганда инде аңа хас булган зикер, догалар юк. Нәрсә сорыйсыгыз килә Аллаһ субхана тәгаләдән, шуны сорыйсыз инде. Яки зикер әйтәсез, яки Коръән укый аласыз инде. Аңа хас зикер догалар юк инде. Үзегез нәрсә телисез, шуны зикер итәсез, дога кыласыз инде. Шулай әйлән, аннары ир-атларга инде сөннәт булып тора, шулай әгәр дә мөмкинчелек була икән, беренче шушы өч түгәрәкне инде тиз адымнар белән бару инде, яки җиңелчә генә йөгерү инде, өч адымны инде. Һәм шулай ук ир-атларга уң як җилкәне ачып кую кирәк шушы таваф вакытында, уң як җилкә ачык булырга тиеш инде. Моны тавыф башланганчы инде үзегез рәтләп куярга тиешсез инде, уң як җилкә ачык булырга тиеш инде. Һәм менә шулай әйләнгәндә кызуырак инде булса мөмкинчелек инде өч кругны инде, өч түгәрәкне инде. Аннары ямин почмагына җиткәч инде, анда Раббана догасы укыйсың, моны барыгыз да белә инде. Раббана атина фид дөнья хәсәнәтән ва фил ахирати хәсәнәтән ва кина азабан-нар дип. Шушы кара ташка хәтлек инде. Шушы кара ташка хәтлек шушы доганы укып барасыз, шушы кара ташта инде. Аннары тагы кул күтәрәсез дә Аллаһу акбар дисез дә икенче түгәрәккә китәсез инде. Шулай итеп, шулай ук кызу адымнар белән инде булдыра алсагыз, тагы шулай ук Аллаһны зикер итеп, дога кылып барасыз. Һәм шулай ук Йәмин почмагына җиткәч инде, шулай ук Раббананы укыйсыз инде. Һәм шулай итеп инде әйләнәсез инде. Һәм шулай итеп 7 тапкыр әйләнеп чыгасыз инде. Өч кругтан соң инде аннары гади адымнар белән барасыз инде. Аннары уже тигезләнәсе юк, тизлекне арттырасы юк инде. Шуннан соң менә мондый сорау туа. Нишлибез, әгәр дә без таваф вакытында буталсак? Өч түгәрәк кылдыммы, мин дүртне кылдыммы, менә белмибез инде. Бу вакытта якынга таянабыз име? Бәрбер бит инде без беләбез, мәсәлән, өч круг, өч түгәрәкне без менә 100% инде без беләбез, кылдык. Ләкин шикләнәбез, менә бу безнең дүртенчеме или бишенчеме икән инде. Бу вакытта нишлибез? Шушы якынга таянабыз да инде өч круг дип инде, монысы дүртенче дип инде китәбез инде. Әгәр дә шикләнәбез икән безнең дүртенчеме, бишенчеме. Һәм менә шушындый кагыйдә инде. Ничәнче кругта сез, түгәрәктә сез буталасыз икән, менә шушы якынга таянасыз. Точно менә моны эшләдем, өч кругны яки дүрт кругны, шикле минем бишме, алтымы? Аһа, дүрт круг бар. Монысы шулай булгач, инде бишенче дип инде. Менә шул кагыйдәне истә калдырыгыз, әгәр дә шу түгәрәкләрдә инде. Аннан соң 7 тапкыр әйләнеп бетергәч инде китәбез макамы Ибраһим артынамы яки бүтәнрәк җиргәме, кая урын бар, галимнәр рөхсәт итә. Нинди әгәр дә бер макамы Ибраһим артында урын булмаса, ярый, кая булса да, хәтта Сафа Марвада да барып укысан ярый ди. 2 рәкәгать намаз укырга тиешбез. Сөннәт булып тора. Монда беренче рәкәгатьтә укыйбыз инде Кәфирун сүрәсе инде, Кул я әйюһәл кәфирун. Икенче рәкәгатьтә укыйбыз инде Ихлас, Кул һуаллаһу әхәд сүрәсен инде. Шушы ике рәкәгать намаз укыйбыз инде. Шушы намаздан соң инде шулай ук сөннәт булып тора. Зәмзәм белән инде битләрне юу, зәмзәм эчү инде. Шуннан соң без китәбез инде Сафага таба инде. Анда күрсәтелгән, менә сез кылып бетерәсез дә инде. Макам Ибраһим артына барсагыз, анда күренеп тора Макам Ибраһим артыннан инде Сафага чыга торган ишек инде. Анда язылган Сафа дип инде. Шул ишек аша чыгып китәсез дә сез Сафага юнәләсез инде. Һәм Сафа тавына менгәч, әгәр дә кеше күп була икән, икенче, өченче, дүртенче, бишенче этажларга менәләсез инде. Анда кеше әзрәк була, җиңелрәк була инде. Сафа Марва арасын йөрү инде. Һәм Сафага менгәч, юнәләсез инде Кәгъбәтуллага таба. Һәм юнәләсез дә инде. Менә ул доганы язырга онытканмын, сезгә җибәрергә кирәк. Шулай ук догасын ятларга кирәк инде. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар дип өч тапкыр әйтәбез дә, Ла илаһа иллаллаһ вахдаху ла шәрика лах, лахул мулку ва лахул хамду. Ва хуа وهو يحيي لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له أنجز وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. Шушы доганы әйтәсез инде. Аннан соң нәрсә телисез? Дога кыласыз инде, нәрсә нинди хаҗәтләрегез бар, Аллаһ Тәгаләдән сорыйсыз инде. Аннары кулыгызны төшерәсез, тагы Аллаһ акбар, Аллаһ акбар, Аллаһ акбар дисез дә, тагы шул Ла илаһа иллаллаһ вахдаху ла шәрика ла дип шушы доганы укыйсыз. Аннары тагы кул күтәреп инде, тагы Аллаһ Тәгаләдән сорыйсыз инде. Аннары тагы төшерәсез кулыгызны, тагы Аллаһ акбар, Аллаһ акбар, ла илаһа иллаллаһ вахдаху ла шәрика ла, шушы доганы кыласыз, тагы кул күтәреп инде дога сорыйсыз инде. Аннан соң юнәләсез инде Марвага таба инде. Сафаны төшеп, Марвага таба юнәләсез, анда күрерсез, яшел ут булачак, өстә карарсыз. Шушы яшел ут ул Сафадан бик якын инде. Монда ираклар инде бик тиз, бик кызу итеп йөгерергә тиешләр инде. Шушы ул бик ничә метр икән инде, бер 30 метр тирәсе микән, 20 метр шул. Араны инде тиз итеп, кызу итеп барырга кирәк инде, йөгерергә кирәк инде. Аннан соң инде туктыйсыз, гади адымнар белән барасыз. Монда шулай хас дога зикерләре юк, иллә дә мәгәр шушы Сафа һәм Марва тавында гына инде өч тапкыр инде шул Аллаһу акбар әйтеп. Бүтән җирдә инде йөргәндә нәрсә телисез, шуны зикер итәсез, дога сорыйсыз, Коръән укыйсыз. Шулай ук Марвага менгәч инде, Марвага барып җиткәч инде, борыласыз Кәгъбәтуллага таба һәм шулай ук Аллаһ акбар, Аллаһ акбар дип әйтеп, Ла илаһа иллаллаһ ла шәрика ла, шушы доганы әйтеп, тагы кул күтәреп инде дога сорыйсыз инде Аллаһ Тәгаләдән. Нинди хаҗәтләрегез бар, бәхет, сәгадәт, иминлек, тынычлык. Кулыгызны төшерәсез, тагы шулай ук инде Аллаһ акбар, Аллаһ акбар, Аллаһ акбар. Ла илаһа иллаллаһ ла шәрика ләһ. Шуннан сорыйсыз. Өч тапкыр инде. Шуннан Сафага юнәләсез. Инде Сафага җитер алдыннан тагы шушы яшел ут була инде, яшел ут арасында инде тиз генә, кызу гына чабасыз инде. Шулай аннары инде Сафага менеп, шулай ук юнәлеп дога кыласыз инде. Менә бу 7 тапкыр шулай итеп әйләнергә тиеш инде. Җиденчесеннән инде чыгып китәсез инде. Һәм инде дүртенче әркән булып тора инде, чәч алу инде. Чәч алу ир-атларга иң фазыйләтлесе, иң күп саваплысы пәйгамбәр саллаллаһу алейһи өч тапкыр дога кылган инде, ул тулысынча пеләшкә алдыру инде. Ир-атларга чәчне пеләшкә алдыру инде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи инде өч тапкыр дога кылган нәрсә. Рахимлек кылсаң инде инде. Шуңа күрә тырышыгыз инде пеләшкә алдырырга, кырдырырга инде чәчегезне. Яки булса инде кыскартырга инде. Ансына да бер тапкыр пәйгамбәр саллаллаһу дога кылган инде. Ә хатын-кызлар инде бер бармак очы хәтлек кенә инде ниен ала инде чәчен инде. Кайчы белән генә инде. Шуннан соң инде сез ихрамнан чыгасыз инде. Гади тормыш халәтенә күчәсез. Бөтен нинди мәхзуратлар бар ие, бөтенесен дә эшләргә ярый инде шушы чәч алдыргач инде. Һәм менә шушы ваҗибәте дип тора инде беренчесе, микат та инде, ансы сөйләп киттек инде. Әгәр дә шушы микатны онытсак инде, шушы нине эшләмәсәк инде, Безгә бер сарык чалырга туры килә инде, ваҗибәтне калдырган өчен инде. Шуннан соң инде сезнең бер ничә көн калачак инде хаҗга хәтле генә бер 4-5 көн микән анда һәрберегез һәр һәрберегезнеке төрлечә була инде анда. Ул вакытта инде ял итеп алган өчен күбрәк тырышыгыз инде Кәгъбатуллада күп итеп нәфил тавафлар кылырга инде. Чөнки бердән-бер җир. Коръәнне укып була төрле җирдә дә, намазны була төрле җирдә дә, ә тавафны бары тик шушы Мәккәдә Кәгъбатуллада гына кылып була. Шуны булдыра алганча бөтен көчегезне түгегез инде шушы таваф кылырга инде буш вакыт булган саен чыгып китегез. Гостиницада ятмагыз анда. Барыгыз Кәгъбатуллага, барыгыз харамга, таваф кылыгыз инде. Булдыра алганча күп итеп инде. Ардыгыз икән, утырып Коръән укып алыгыз, дога кылыгыз, Аллаһны зикер итегез. Көч хәл җыйдыгыз, ашап алдыгыз, тагын таваф кылыгыз инде булдыра алганча инде хаҗга хәтле. Иншаллаһ, хәзер теге доганы, әгәр дә сезгә кирәк булса, җибәрермен, әгәр дә инде сездә Ятлаган булсагыз инде, әгәр дә ул дога сездә бар икән, шушы гумрада Сафа, Марва тавы өстендә була торган җибәрермен, язырсыз кирәк булса. Субханак Аллаһумма бихамдика, ва ашһаду ан ла иляха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.